җырчы. Ай җаный, вай җаный, баганалар чыршы, Башларыңа моңнар Кадерле төшсә, дуслар, сез хәерле дә кич. булырсыз җырчы. Мин Гөлнара Яруллина, беләсезме, кем әле монда беренче тапкыр танышыйк. Бу Штаб татар дигән урында без җыелабыз. Һәм бүген сез белгәнегез белгәнегез кебек, бүген бөтен дөнья татар теле көне как бы багышланган кичә үткәрәбез. Һәм бүген инде бөтен җирдә бөтен татар җыелмалары, бөтен татарлар гомумән татар телендә генә сөйләшергә, сөйләшәләр һәм без дә сезгә шуны канәгать итәбез. Безнең бүгенге максатыбыз ул инде хәтта татар телендә сөйләштерү сезне һәм бөтен татарларга күрсәтергә без татар булуын һәм аны горур итеп шуны алып барырга. Бездә бүген кунакта бик күп кешеләр. Алар безнең иртәгәдән башлап Урман күле дигән форум башлана һәм алар кунак итеп төрле-төрле чит илләрдән килделәр, шәһәрләрдән һәм шунда менә алар баралар һәм күп белемнәр алалар, аннары шул белемнәрне үз шәһәрләрендә күрсәтәләр, язалар. Татар теленә багышлап. Өстебездә хакы яткан, буыннан буынга саклап, күчеп килгән ике әманәт, берсе, аның ислам дине, икенчесе, туган телең. Без аларга итмик хыянәт. Бабайлардан мирас калган, әни диеп аваз салган. Килер әле синең көннәрең, усаллыкка син дәшмәдең. Мәңгелек булсын яшәвең, көтә әле, көтә минбәрең. Әгәр язмыш кинәт карар карар кылып, Яшәтсә дә чит-ят илләрдә, Аермасын Ходай диннән. Туган телем синнән. Мәхрүм булмыйк газиз җирләрдән. Хәерле кич барыгызга да. Беренчедән, барыгызга да кайнар сәламнәрне җиткерәсе килә Башкортстан Республикасыннан, Уфа шәһәреннән. Шул уңайдан инде әйтеп киткәнчә, бүген Туган телләр көне. Барыгызны да бәйрәм белән! Туган телләр көне белән. Мин инде үзем Башкортстан татарлары конгрессында эшлим. Безнең оешма районнарда булган татарларны бергә оештырып, бергә чаралар үткәрергә инде безнең төп максат. Без бу эш өстендә эшлибез. Без инде бергәләп, шулай ук Башкортстан татарлары гына түгел инде, барча барлык булган татарларны да бергә Бергә булыйк, бердәм булыйк девиз астында эшлибез. Безнең сайт бар, шулай ук төркемнәр, социаль челтәрләрдә төркемнәр бар. Башкортстан татарлары конгрессы дигән төркемгә кушылырга сезне чакырабыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Шулай ук инде шул сүзне әйткәндә, менә шушы Мәскәү шәһәренә килгәч тә безне кайнар Шундый җылы итеп, өстәл тулы сый-хөрмәт белән каршы алуларына Мәскәү шәһәрендәге штабка зур рәхмәтләрне белдерәсе килә. Бу инде без теге русча әйткәндә, мы в восторге дисәң, это ничего не сказать. Шуңа нык шатбыз болай танышуга. Бүгенге көндә инде менә килеп ничәмә кеше белән таныштык, барыгызны да истә калдырырбыз, бергә элемтәдә булырбыз, бергә эшләрбез дип ышанабыз инде. Безнең белән бергә эшлик, бергә булыйк. Татарлар без көчле. Рәхмәт. Удмуртиядә ярты миллионнан артык халык яши, 36 милләт вәкиле. Шулар арасында безнең татарлар 98 мең. Без башка милләтләр белән дус-данә, бик тату, үз урыныбыз, үз, үз йортыбызда кебек яшибез. Безнең республикабызда иң беренче менә Татар иҗтимагый үзәге оешканнан соң Очрашу радиосы чыга башлаган иде. Аңа инде 30 елдан артык. Аннан соң әкренләп Яңарыш газетасы барлыкка килде. Менә бер елдан аңа 30 ел тула шулай ук. Һәм аның белән бергә Хәерле кич тапшыруы. Бүгенге көндә бу Матбугат чаралары барсы да эшли. Әкренләп Безнең вакыт, безгә шундый вакыт бирделәр Удмуртия телеканалыннан, Безнең вакыт тапшыруы чыга. Аның каршында балалар өчен Көмеш кыңгырау. Кызганычка каршы, менә соңгы вакытта аны кыскарттылар. Ул автономия ярдәмендә генә чыгып килә бүгенге көндә. Мин үзем Яңарыш газетасында эшлим. Безнең газета, безнең газета 12 биттән, һәр атна саен 12 битле булып чыга. Бүген инде безнең тел турында чара булгач, мин үзем шигырьләр язам. Шигыремне укып китәсем килә. Бу шаярып язылган шигырь, шигырь булса да, Аянычлы да диясем килә. Сагынып оныкларын, пешеренеп, һәр ял саен көтеп алса да, тыңлап оныклары сөйләшкәнне, әби бик еш кала хафага. Гел урысча сөйләшәләр алар. Татар телен ләм-мим белмиләр. На татарском слов мало дип, әбиләрен тәмам үртиләр. Балам, татар теле ярлы түгел, телне белмисез сез, чөнки, чөнки, ди. Ә оныгы аны аңламыйча, Не обижай, мы не щенки, ди. Чыннан да, менә шушылай безнең өлкән буынны балалар аңламаган заман килеп җитте. Ничек кенә тырышсак та, барыбер каршылыклар да килеп тора. Менә безнең Мин Ижауга килгәндә 25 татар сыйныфы эшләй иде, ә бүгенге көндә ул алты гына калды, алты гына мәктәптә эшли. Шул һәм калганнары факультатив. Әле шул алты мәктәптә эшләгән татар сыйныфларын да кыскарттылар. Элек өч сәгать татар теле укытылса, хәзер күбесендә бер генә сәгать. Бер сәгатьтә татар телен өйрәтеп буламы соң балага? Әлбәттә, юк. Һәм факультативларда ул шулай ук таләп итеп булмый. Мондый кыенлыклар һәр регионда бар. Бу безнең проблема. Шуңа карамастан, оптимист булырга кирәк. Әлбәттә, тырышырга тырышабыз. Һәм монда җыелган кебек кешеләр булганда, миңа калса, татар теле яшәргә тиеш. Исәнмесез барыгызга да. Мин Санкт-Петербургка 2003 елда Әлмәттән килдем. Мин үзем Әлмәт кызы. Рәхмәт, шундый кунакчыл итеп безне каршы аласыз. Сезгә сокланып кына карарга, сездән үрнәк алырга кирәк. Бездә дә шулай булса бик шәп булыр иде дип ышанып калам. Үзем турында инде нәрсә тагы сөйләргә? Үзем җырчы, композитор, шагыйрә. Кечкенә балалар белән дә татар телен укыта башладым. Менә бер ел буена, 17 ел яшьләр белән эшли идем. Хәзер үземнең ике балам булганга, берсе, берсенә 5 яшь, ул мәктәпкә кадәрге яшьтәге балалар белән эшли. Һәм бу елдан мәктәп балалары белән эшли башладым. Олысына минем 8 яшь. Ике балам бар. Шуңа күрә татар телен төрле яшьтәге кешеләргә укытабыз инде. Петербургта татарлар бик күп, татар оешмалары да бик күп. Питер буйлары ул аерым иҗтимагый оешма иде. Мин башка оешмадан, без Петербург татар яшьләре дип аталабыз. Әгәр дә безне эзләсәгез социаль челтәрләрдә шундый хэштег белән Петербург татар яшьләре без. Петербургта татарлар, алар Петербургны төзегән вакыттан килеп җиткәннәр. Петр Первый заманыннан, шуңа күрә без анда, әгәр дә безгә әйтәләр, сез диаспора дип, безнең татарлар анда бик үпкәли башлыйлар, чөнки алар тамырлы, тат тамырлы кешеләр, тамырлы шәһәрлеләр, һәм аларга без татарская община дип, татар оешмасы кешеләре дип, шулай дип дәшәләр инде. Тагын нинди үзенчәлек бар, белмим, нәрсә сөйләргә тагы. Белмим, әйдәгез, менә үземнең иҗатым белән таныштырасым килә. Әнә тегендә минем дискларым бар, аларны ала аласыз үзегезгә. Һәм үземнең җырларымны, мин үзем җырлар язам һәм татар халык җырларын рус теленә тәрҗемә итә идем, чөнки күп кенә татарлар татарча аңламыйлар. Әгәр дә кирәк булса, менә өч кенә китабым калды, кирәк булса, менә җибәрәм, кемгә кирәк, үзегезгә алыгыз. Һәм рәхим итеп алсагыз, башлар идем җырларымны һәм шигырьләремне. Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Әй, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаный, вай җаный, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары чыршы, Уфа Казан юлларының баганалары чыршы, Эй, баганалары чыршы, Башларыңа моңнар төшсә, сез дә булырсыз җырчы. Ай җаный, вай җаный, баганалары чыршы, Башларыңа моңнар төшсә, сез дә булырсыз җырчы. Безнең юллар куе үлән карап үтәргә кирәк. Эй, карап үтәргә кирәк. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән безнең татарда сирәк. Ай җаный, вай җаный, карап үтәргә кирәк. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән безнең татарда сирәк. Әлмәтем, мәңгелек мәхәббәтем, Синең турыңда уйласам, югала бар афәтем. Туган җирем, Әлмәтем, мәңгелек мәхәббәтем, Синең турыңда уйласам, югала бар афәтем. Күзем яман күз алдымда мактаума һәм усала. Алардан ерак булганым күңелемә тоз сала. Шәһәремдә урнашканнар Иске һәм Яңа Әлмәт. Кабатланмас урамнарың минем өчен зур кыйммәт. Туган җирем, Әлмәтем, мәңгелек мәхәббәтем. Синең турыңда уйласам, югала бар афәтем. Туган җирем, Әлмәтем, мәңгелек мәхәббәтем. Синең турыңда уйласам, югала бар афәтем. Шуны укып китәсем килә. Язның нәкъ уртасында тугансың. Туган көнең белән тәбрик итәм. Дөньядагы иң якын кешем буласың. Очрашуны түзә алмыйча көтәм. Язгы җилләр сиңа мәхәббәтем булсын. Кояш нуры елмаюымны китерсен. Чәчәкләрнең иң матуры минем сурәтемне, гөрләвекләр тавышымны искә төшерсен. Әгәр туган көнеңдә яңгыр яуса, аның тамчылары, минем шатлык яшьләрем. Әгәр аппак бөртек карлар җиргә ятса, алар, синең белән бергә булган төшләрем. Әгәр явым-төшем яумаса, туган көнеңдә җилле көн булса, кояш нурлары балкып яктыртмаса, сагыш хисе күңелеңдә торса, әни, син генә түгел, мин дә бит сине, үлеп, көеп, янып, бик нык сагынам. Шуңа күрә сиңа булган сөю хисемне бу юлларга сыйдырырга тырышам. Әни, әгәр ерак булсак та, син һәрвакыт минем күңелдә. Төрле шәһәрләрдә торсак та, син һәрвакыт йөрәк түремдә. Җылы сүзләрнең иң назлысы синең өчен. Чәчәкләрнең иң матуры синеке. Бүген өйне ямьгә сипсен синең шатлык хисе, Әниләрнең иң яхшысы, минеке. Бүген безнең уртак мәхәббәтне Тәшкил итә ерак аралар. Сиңа булган олы хисемне дә Аңлаталар миңа бит алар. Әни, туган көнең котлы булсын, Кунакларың күңел ачып ял итсен, Теләкләре, иң изге уйлары да Сизелмичә тиз арада кабул булсын. Әни, бүген синең көнең. Бүген бар нәрсә синең өчен була. Көнең генә түгел, төнең дә, Караңгы күк тә йолдызлар белән, йолдызлар белән тула. Әгәр күктә күп йолдызлар булса, Иң яктысы, ул мин булам. Әни, туган көнең белән, диеп, күктән сиңа карап торам. Әгәр йолдызлы төн булмаса, әни, син бел, мин гел синең күңелдә. Әгәр шул төнне ай булмаса, әни, син һәрвакыт йөрәк түремдә. Әнкәй, бүген синең өчен бик күп җылы сүзләр таратам. Үзең инде аңлыйсыңдыр, мин сине бик нык яратам. И очень радужно то, что сегодня есть активисты, которые сами хотят выступить. Одним из них является у нас Хафиз, активист МГУ Резван. Хафизов Резван, да, фамилию помню. Исеме шундый ук матур үзе кебек, так же как красиво, как его имя, Ризван. И он тоже хочет выступить с красивым стихотворением о дружбе. Спасибо за внимание. Стихотворение одного замечательного поэта Расула Гамзатова о дружбе. Знай, мой друг, вражде и дружбе цену, и судом поспешным не греши. Гнев на друга может быть мгновенный, изливать покуда не спеши. Может, друг твой сам поторопился и тебя обидел невзначай. Провинился друг и повинился, ты ему греха не поминай. Люди, мы стареем и ветшаем, и с течением наших лет и дней легче мы своих друзей теряем, обретаем их куда трудней. Если верный конь, поранив ногу, вдруг споткнулся, а потом опять, не вини его, вини дорогу, и коня не торопись менять. Люди, я прошу вас, ради Бога, не жалейте доброты своей. На земле друзей не так уж много. Опасайтесь потерять друзей. Я иных придерживался правил, в слабости усматривая зло. Сколько в жизни я друзей оставил, сколько от меня друзей ушло. После было всякого немало, и бывало на путях крутых, как я каялся, как не хватало мне друзей потерянных моих. И теперь я всех вас видеть жажду, некогда любившие меня, мною непрощенные однажды или не простившие меня. Алъяпкычың алы гөлле, ал тасмалар тыккансың. Кояштан да иртә торып, җиң сызганып чыккансың. Ой, Нәфисә. Зәңгәр күбәләктәй була, зәңгәр күлмәген кисә. Нәфисәнең маңгай чәчен тибрәндереп җил исә. Зәңгәр күбәләктәй була, зәңгәр күлмәген кисә. Нәфисәнең маңгай чәчен тибрәндереп җил исә. Аклы күлмәкләрен киеп, җәйләүдән кайтты исә, күңелләрне җилкендерә татар кызы Нәфисә. Ой, Нәфисә. Зәңгәр күбәләктәй була, зәңгәр күлмәген кисә, Нәфисәнең маңгай чәчен тибрәндереп җил исә. Зәңгәр күбәләктәй була, зәңгәр күлмәген кисә, Нәфисәнең маңгай чәчен тибрәндереп җил исә. Алып бирим алтын тарак, маңгай чәчен тарарга, Йөзләрендә нурлар уйный, беркем кыймый карарга. Ой, Нәфисә. Зәңгәр күбәләктәй була, зәңгәр күлмәген кисә, Нәфисәнең маңгай чәчен тибрәндереп җил исә. Зәңгәр күбәләктәй була, зәңгәр күлмәген кисә, Нәфисәнең маңгай чәчен тибрәндереп җил исә. Киләсе җырым как раз рәхмәт дип атала. Шуның алдында русча шигыремне укып китәсем килә. Поговори со мной нотами дип атала. Поговори со мной нотами. А если надо, просто помолчи и клавиши целуй синкопами. С октавы на октаву не скачи. Регистр средний, квинта, терция, секунда, все это с крещендо. Сыграй, повтори все по инерции. И кода обязательно с диминуэнто. Анданте, вива и престиссимо. Хочу в мажоре. Надоел минор. Такое ощущение бессмысленным стал музыкальный наш ковер. И при желании всегда стаккато, легато может взять и перекрыть. С тобой сегодня вместе пишем музыку, а мир обязан нам на паузе застыть. Күңелемдә язлар туган өчен, йөрәгемдә назлар булган өчен, кайнар утка мине салган. өчен белсәң иде. Мин бәхетле ничек канатларың өчен рәхмәт сиңа, мәхәббәтем өчен рәхмәт, елмаюың өчен рәхмәт сиңа, меңнәр тапкыр сиңа рәхмәт. Кайда йөрдең минем мәхәббәтем, еллар буе кайда йөрдең? Мин эзләдем сине мәхәббәтем, менә таптым, ә син көттең. Төнлә йоклый алмаганым өчен, синсез яши алмаганым өчен, ялгыз була алмаганым өчен, белсәң иде. Мин рәхмәтле ничек канатларың өчен рәхмәт сиңа, мәхәббәтем өчен рәхмәт, елмаюың өчен рәхмәт сиңа, меңнәр тапкыр сиңа рәхмәт. Кайда йөрдең минем мәхәббәтем, еллар буе кайда йөрдең? Мин эзләдем сине мәхәббәтем, Менә таптым, ә син көттең. Күңелемдә язлар туган өчен, йөрәгемдә Назлар булган өчен, кайнар утка мине салган өчен белсәң иде. Мин бәхетле ничек канатларың өчен рәхмәт сиңа, мәхәббәтем өчен рәхмәт, елмаюың өчен рәхмәт сиңа, меңнәр тапкыр сиңа рәхмәт. Кайда йөрдең минем мәхәббәтем, Еллар буе кайда йөрдең? Мин эзләдем сине мәхәббәтем, Менә таптым, ә син көттең. Мин эзләдем сине мәхәббәтем, Менә таптым, ә син көттең. Ничектер форумга килгән, бер тапкыр килгән вакытта миңа шундый сорау биргән иделәр, татар булыр өчен нәрсә кирәк дип. Һәм яшьләр белән аралашканнан соң менә шундый шигырь туды. Татар булыр өчен нәрсә кирәк? Татар булыр өчен нәрсә кирәк? Бабаң татар булуыңмы, әбиеңме? Үз телеңне белү, аңлау һәм сөйләшү? Әллә үз-үзеңне татар булып сизүеңме? Мине нәрсә татар итә ала? Чәк-чәк һәм өчпочмак яратумы? Әллә башка милләт дусларыма татарларның кем булуын аңлатумы? Яулык, калфак һәм кәләпүш кимәсәм, татар булуымнан туктыйммы? Намазлыкка һич басмасам, татар кызы бер дә булмыйммы? Татар булыр өчен ниләр кирәк? Бу сорауга җавап икеле, ләкин нык сибелгән татарларның мин бер горур милләт вәкиле. Как меня представили, я поэтесса, я пишу стихи. На татарском пока не, не пишу, может быть, когда-нибудь. Вот, э, прошу прощения, что с вами не обращаюсь на данном языке, а буду говорить на языке э, Пушкина и Есенина. И мой вклад, так сказать, в родной язык, несмотря на то, что я говорю на нем редко, в семье мы, конечно, говорили, особенно с бабушкой, но кайчан әби үлеп китте мәрхүм, э, как бы говорить стало особо не с кем, вот, но я всегда ощущаю, что мин татар кызы, это во мне кипит, сидит, и вот доказательство тому это стихотворение, называется «Татарская кровь». Не предсказывайте мне потерь, Не пророчьте мне нелюбовь. Верно, дикая бродит во мне Моих предков татарская кровь. Мне еще с нею жить и стыть, И биение сверять по часам, Убаюкивать и будить Заговаривать по голосам. Все впитает она до дна, Сок травы и отраву дней, И утопит в себе имена, Пропустив через фильтр елей. Не подмешивайте же в кровь вина, Дикой горечью мед отдает. Да, во всем лишь моя вина, Только пламя не топит лед, Только вновь прорастут шипы Дикой розы цветущий гнет, Сколько стебель ее не точи, А природа свое возьмет. Не предсказывайте же мне потерь, Не пророчьте мне нелюбовь. Верновольная бродит во мне Безнадежно татарская кровь. Любовь. Самый красный путь. До Бога ей было чуть-чуть. Презревший в руках несла любовь. И открыт был путь. И сердце река приняла. Еще хочу прочесть такое стихотворение, как «Благодарность». Вообще, я заметила, что стихи я начала писать несколько лет назад, и почему-то в них довольно часто я упоминаю Всевышнего, хотя я никогда не ставила это своей целью, но, может быть, действительно какие-то послания через тех, кто как-то владеет слогом, передаются, не знаю. Но факт остается фактом. Стихотворение «Благодарность». В моем городе столько церквей. Есть мечеть, не одна, синагога. От чего же в укрытии ночей продолжаем тревожить Бога? Просим, просим, молитвенный стон разверстает уста навеки, и над всем вроде как есть Он, а внизу из людей человеки. Не устанут уста вопрошать, кто-то больше, а кто-то меньше, а кругом разлита благодать среди тех самых мужчин и женщин. На прохожих с улыбкой смотрю, в каждом вижу чуть-чуть от Бога. Милый Господи, благодарю, что Тебя на земле так много. Якубов Нурәхмәт, Мәскәү татарларының Туган тел оешмасының икенче җитәкчесе булам. Бүген безнең Бөтендөнья халыкара туган тел көне бәйрәме. Шунлыктан безгә кирәк татарча матур итеп сөйләшергә, сөйләргә. Беренче минем сезгә менә хәзер сөйләм, сөйлә, сөйли торган шигырем, үземнең язган шигырем Яшәсен туган тел дип атала. Яшәсен туган тел. Катлаулы дөнья каршында Яшәсен туган телем. Чиксез төрки даласында Тел биргән безгә белем. Шул телемдә туган илдә Бик күп җырлар язылган, Балачактан ишетелгән, Йөрәгемә сызылган. Татар теле, болгар теле Күп телләрне яклаган. Татар теле, кыпчак телем, Зур телләрдән калмаган. Алтын Урда ханнары Урысларны яклаган. Ливон, Тевтон гаскәреннән, дошманнардан саклаган. Йөз телләргә бүлсәләр дә, бетмәсен газиз телем. Бетерәбез дисәләр дә, яшәсен туган телем. Милләтем, халкым дип атала икенче шигырь. Әби-бабай мишәр булган, булган мулла абыстай, намаз укып, дога кылган, мәчет башы Алтынай. Әнием дә мишәр кызы, Әтием дә мишәр улы. Шулай булгач, бер карасак, миндә мишәрлек тулы. Мишәрлегем, горурлыгым, йолдызның иң яктысы. Татарның да данлыклысы, Рәсәйнең бит яртысы. Үз милләтен хөрмәт иткән, башкаларны кимсетмәс. Туган телне саклап калсак, газиз милләтең бетмәс. Тагын да бер шигырь, бу инде уналтынчы елда язылды ахыры. Әллә 15, оныттым да инде. Изге теләк дип атала. Изге теләк. Татар халкым, матур яшә, изге догалар белән. Ханнарыбыз аңсыз булган, динсезлекләре белән. Тәхет өчен сугышып, туганнарын үтергән, күзле булып, сукыр булган, дошманнарын күрмәгән. Патша безне таламасын, илебезне таратып, мөселманнар дус яшәсен, берсен-берсе яратып. Бу дөнья бит мәңге түгел. Киләбез дә китәбез. Раббың бер-бер Аллаһ, пигамбәрең Расулуллаһи Мөхәммәд. Кемгә тәмуг, кемгә җәннәт, анысын Аллаһ белә. Кыямәтнең киләчәген кеше дигән адәмгә изге Коръәннән сүрә. Туган илең, Идел Болгар, Эфе Урал җирләре, гөл-чәчәккә күмелсен, булмасын һич тиңнәре. Усал кулын күтәрмәсен, тагут сиңа тимәсен, дошман сине җиңәлмәсен, гаскәр белән килсә дә, үзенә үзе каһәр суксын, үзе керсен кабергә. Безне татар-монгол диеп кимсетәләр усаллар. Ислам динен кабул иткән безнең Болгар бабалар, онытма туган телеңне, халкыңны, ватаныңны, белем биргән, көчен түккән укытучы апаңны. Исеңдә тот, батыр бала, сине сагынып яратучы якын якыннарыңны, дусларың, туганнарың синең. Чит илләрдә, чит җирләрдә яшәсә дә, еракларда булса да. Мәңге яшә, иркен булсын татар дигән халык та! Рәхмәт игътибарыгызга. Прочту вам свое такое стихотворение «Эпопея». Называется «Магазин нерастраченных чувств». Дамы и господа, внимание! Объявление века! В магазине чувств распродажа специально для человека. Подходите же, не стесняйтесь. Застенчивость нынче не в моде. И скромность, кстати, тоже. Хотя, смотря по погоде. Рассмотрите поближе совесть, не чувства. Ах да, отложим. Хотя, если надо, вату и сахара внутрь подложим. Вкуснее и мягче будет. Не надо? Тогда на правду хотя бы мельком взгляните. Ну да, неприглядно. Ладно, берите что захотите. Хотите любви конфету? Побольше. Увы, разобрали. А может, и не было вовсе. А сами-то ели, видали? Я нет. Но кто съел, доволен. Всегда дурманен, летает, спешит. Но потом и это проходит со временем. Умирает. Нежности лучше берите, свежее не пожалейте и раздавайте побольше, лечитесь, не болейте. А может, бесплатного страху для храбрости? М? Нет, сомнений, страхов навалом уже выносить не в силах. Так кто ж, страх не с прошлого года и даже уже не вчерашний, а прямо с печи обжигает, застынет, разумностью станет. Для человека полезнее, быть может, и не бывает. Заманчиво, не впечатляет. Не видите разницу? Ладно, тогда вашему вниманию новинка. Французская, настоящая, отчаянная витаминка. Кураж. И только сегодня с успехом он выдается. Так-так, уже интересно. А сколько платить придется? Без малого 2 литра потери крови и пота. Иначе кому охота? Вот-вот, поищи идиота. А может, удача найдется? Я б взял, говорят, дефицит. Удача только на сдачу для тех, кто себя не щадит. Куда же вы? Подождите. А как же упорство, надежда? Поверьте, цена их таланту равняется в наши дни. А страхи, печаль обходите, сомнения там и что-то еще не берите. Да, стоят они копейки, но так ли нужны они? Постойте, возьмите радости, а с ней улыбки, бонусы. Получится вовсе недорого, хоть горсть, хоть кило по рублю. Не та упаковка, помилуйте, хотите, не упакованной, совсем простой и бесхитростной, я даром ее подарю, без благодарности даже. Нет, счастья нет в продаже. И стоит он теперь закрытый, товаров ненужный груз. И вывеска тут же прибита. Магазин нерастраченных чувств. Также у нас очень много интересных людей. Будет выступление группы «Шурале». А пока же мы ждем, у нас Адиль Гонцов хочет выступить, рассказать. Он очень давно на истоках становления, наверное, татарского языка в Москве. И, как мы его называем, фикерще. И аңа, ему есть что сказать. Также мы хотим тебя послушать, Адиль. Рәхмәт. Рәхмәт, Гөлнар. Кадерле дуслар, милләттәшләр. Я буду говорить на русском языке, чтобы меня лучше понимали. И мне сейчас сказать тоже на русском удобно, к сожалению, потому что я вырос в Москве. Сегодня, на самом деле, для нашего народа большой день. Это день родного языка. Для татар, конечно, язык – это очень важный маркер для самоопределения, для, как сказать, наверное, даже для вообще для народа в целом, потому что именно туган тел, вот это вот понятие, да, оно красной нитью проходит сквозь поколения наших родителей, наших предков и тех, кто был до них. И сейчас нам, конечно, не просто сохранять язык, потому что, с одной стороны, есть объективный процесс, это глобализация, такая мировая некая унификация, с другой стороны, есть определенные конкретные ситуации здесь, в стране. Вот. Но, тем не менее, для нас язык это очень важный маркер. Но, понимаете, язык это, наверное, один из таких важных бастионов сохранения развития, в плане сохранения и развития нашего народа. Потому что язык это не просто способ коммуникации, это не просто способ общения между людьми. Это некие такие глубинные тайные смыслы, которыми жили наши предки, к сожалению, которые мы с течением времени начинаем терять. Прежде всего, вот именно хотел бы сказать о тех глубинных моментах, это в частности такие понятия, такие смыслы, например, которые невозможно передать на другом языке. Например, есть татарское прекрасное слово «моң». Это вот, как некоторые ученые говорят, что это моң, это то жгучее чувство, которое, скажем так, заставляет наш народ грустить, писать такие великолепные грустные смыслы, грустные песни, грустные стихи. Именно вот это вот чувство моң, оно как бы идет с самых отдаленных времен, с момента потери полноценной государственности нашего народа. Есть такие глубинные смыслы, которые связаны, конечно, с религией ислам, которая является не менее важным маркером для нашего народа. Это есть понятие вөҗдан, понятие иман, понятие ихлас. Все это, поймите, просто вот те времена, просто я, наверное, не совсем обычный человек, потому что меня воспитывали люди, которые получили образование от людей 19 века, это моя дедушка с бабушкой, они родились в самом начале 20 века, и они еще ходили в те старые татарские школы, где как бы они набирались вот тех самых старинных глубоких знаний. И именно, понимаете, если сравнить вот именно тот набор знаний, конечно, да, мы сейчас гораздо современнее, мы более открыты миру, мы во многих вещах можем дать фору старым поколениям, но именно вот тех глубоких смыслов, которыми наш народ жил столетия, к сожалению, вот мы их сейчас теряем. И прежде всего вот они уходят от нас через наш родной язык, потому что потеря языка это не просто потеря способа коммуникации, потому что, допустим, мы с вами, даже если мы теряем язык, мы можем общаться на другом языке, да, допустим, на русском, на английском, на каком угодно. Но есть прекрасное выражение на турецком языке, да, бер lisan, бер insan, ике lisan, ике insan. То есть чем больше языков человек знает, тем больше раз он человек, наверное, так можно перевести. И хотелось бы, чтобы вот именно те вот именно, скажем так, тот фундамент, который скрыт на самом деле в родном языке для нас, те вот именно глубокие смыслы, то мировоззрение, которое было у наших предков, хотелось бы, чтобы мы им интересовались, мы не теряли его ни в коем случае. И, скажем так, мое пожелание всем, что так или иначе посвящать какое-то время в жизни изучению родного языка. Наверное, многие могут сказать, что это очень, скажем так, ну вот меня не, там, не научили, меня там родители там со мной не разговаривали, там, не было среды. Но тем не менее сейчас, когда есть такое многообразие источников получения информации, обучения и так далее, я думаю, что каждый из нас Именно для того, чтобы чувствовать свою причастность к народу, к его прошлому, даже к своим отдаленным предкам, я думаю, что не так сложно будет посвятить часть своего времени изучению родного языка, что я вам всем желаю и благодарю вас за внимание. Бик зур рәхмәт сезгә, игътибарыгыз өчен. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Ашкынып сине көтәм, нигә килмисең иркәм? Вакыт үтә бел шуны, югалтырсың син мине. Яратуың суыныр, күңелемдә боз булыр. Эретергә ашыгырсың, гомер узгансың булыр. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Яратам сине, яратам сине, яратсам сине, җаным, барыбер мин бер үзем. Һей! Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта. Кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Бик зур рәхмәт. Җиткәндер инде дип торам. Рәхмәт. Минем иҗатым белән кызыксынсагыз, бик шат булыр идем. Визиткаларым бар. Яныма килеп килсәгез, үземнең социаль челтәрдәге контактларымны бирер идем. Бик зур рәхмәт. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Менә бу дискларны тегендә алып була.